Cemik Meşitinde İslam birinci dersler isimli namazga öğrenü kurslar bara. Kurslar birinci dini dersler bularak namazga öğretu maksatından uyuşturulgan. Endi o bizning yılga bir gine öte turgan proyekt. Şoşu derslerde biz öğrenemiz. Нәрсе ул ислам дине, нәрсе ул иман. Öğrenemiz namazını nişik okurga ekenligini, nişik namazga bir әзерләнергә тиешбез. Нәрсе ул ураза, аның хөкемнәре, аның шартлары. Нәрсе ул халал дигән сүз безнең бар шулай бит, бик актуаль хәзерге көндә дә бигрәк. Харам нәрсә ул һәм анарга нинди эшләр гамәлләр кертелгән. Шулай ук хаҗ мәсьәләләре, закат мәсьәләләре менә шушы 5 дәрестә без инде аны үзенә күрә аңлаешлы, җиткезерлек, җиңел форматта җиткезергә тырышабыз. Kurslar atına sayın yakşanbı günü ötkərələ. 13 mart günü ikinci dəris uzdu. Dəris namazğa, təxərət həm gısilgə qağılışlı məsələlər turunda idi. Oquşular təxərət alı tərtibi bilən tanışdılar, Sənə, Kəvsər, İxlas surələrini öyrəndilər. Этот проект вообще был основан для того, чтобы вот люди, которые проходят возле мечети, и всегда задаются вопросом, а кто там, что там вообще, как это религия, как вообще, что такое ислам в целом, почему, например, Аллах допускают войны. Вот такими вопросами, кто задается, они, как правило, стесняются зайти в мечеть и спросить эти вопросы. Вот этот проект, он раскрыть вот эти все насущие вопросы для тех, кто интересуется. Aldağı dərslerde namazının işki şortların, namaz türlərin, farız bilən sünnet ayırmasın, həm başqalarını öyrətü gözdə tutula. Müslim mühtəsibəti rayondaşlarımızın ruhi əxlaqi dünyasını bayıtu maqsadından türlü şəralar kullanı, ələdən ələ vəğəz kişələri türlü beygilər də uyuşturula. 20 mart көтелә балалар өчен Коръән ярышы, шуның өчен дә рәхим итеп көтеп калабыз. 24 март безнең булачак Алла теләсә мәчетебездә вәгазь кичәсе. Һәм 2 апрель Алла теләсә инде без сезнең белән барыбыз да ниятлибез. Ураза аена, Рамазан аена аяк басырга. Һәм инде шу Рамазан айларында безнең әлбәттә ки бик тә үзенчәлекле булыр дип көтеләбез бу елны, чөнки ифтар урыннары безнең күчәчәк. Теге елны мизгелдә үткәрә иде. Бу ел инде Алла теләсә ифтарларыбызны безнең хәлал үзәктә үткәрә торган булабыз. Mühtəsibət sosial türkümlərdə də эшли. Mühtəsibətin аккаунтларында төрле şəralardan туры эфирларны да карарга була. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Müslim телевидениесі.